Алдағы сәлемебез Яңа Мастяк авылына аша. Бүген минем гаилә дусларым, Шафиевлар, Иркә Инсяновна һәм Рушан Мавиевичның бергә гаилә буларак барлыкка килгән матур бәйрәм көннәре. Дип яза Урта Терешка авылыннан дуслары Сажидә Софиулловна, кызы Римма, кияве Ринат, улы Раил, килене Гөлнара, оныгы Алиночка белән. 100 сум акчаң булганчы, 100 дустың булсын дип бушка мәкалләр яңгырамый. Миңа 100 дустымны алмаштыра алырлык иң якын дусларым сез ул. Бүген сезнең матур гомер тантанагыз. Әйе, байтак еллар элек нәкъ шул көнне сез бер-берегезгә тугрылык вәгъдәсе биреп гаилә кыргансыз. Сынаулар аркылы узып, мәхәббәтегезне югалтмыйча, бүген дә бик күпләргә үрнәк булып гомер кичерәсез. Рушан ул җир кешесе, ә инде син Иркә аның уң кулы, нык ярдәмчесе. Икегез бер бөтеннең яртылары булып, алда да сөеп, сөелеп, татулыкта, мәхәббәттә гомер кичерегез. Гаиләгез янына шир-сырхаулар, кайгы-хәсрәтләр якында килмәсен. Миңа да авыр чакларымда ярдәм итеп, шатлыкларымны уртаклашып яшәгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Сезнең белән дус булып яшәү минем өчен горурлык та, бәхет тә. Пар күгәрчендә гирләшеп, матур яшәп киләсез. Сыкланырлык гаилә бит сез, моны яхшы беләсез. Теләгем сезгә карата, дусларым, иң изгесе. Киләчәккез булсын имин, шөкерлә бүгенгесе. Әти-әниегезгә сез нык таяныч һәм терәк, сездән бик күп кешеләргә үрнәк алырга кирәк. Алтын, бриллиант туйларыгыз саулыкка төренеп килсен. Раббым үзе җитәргә дип саулыгын мулдан бирсен. Шул форсаттан файдаланып, Рушанны айырым, якынлашып килүче туган көн бәйрәме белән дә кытлый әле. Бер нинди җир шары күләмендә булган шир-сырхаулар килмичә, исән-имин, бар җир эшләреңне дә тәмамлап, саулыкка төренеп яшәргә насыйп булсын. Җаның тыныч, күңелең киң, кәефең гелдәгечә әйбәт булсын. Якыннарыңа һәм үзеңә дә бары изге теләкләр ирештерәбез. Туган көнең белән дустым, бәйрәмең кытлы булсын. Онлайн гына булса да ул табыннар бүген тулсын. Ярамый ди җыелырга, ярар, тыелып торыйк. WhatsApp аша табыннарны дуслар шамылдан кырыйк. Бәхет теләп, саулык теләп, кытлыйбыз бәйрәм белән. Шат бүген синең өчен ул бар дустың, күрше-күлән. Эшең гел алга барсын да, якыннар булсын янда. Синең өчен сайрасыннар, сандугачлар таңыңда. Кадерле Шафиевлар, бар гаилә бәйрәмнәрегез белән дә ихластан кытлап, Сажидә апа Шарипова гаиләсе белән юллаган теләкләргә кушылабыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Күзләреңә карап, күрдем синең кайнар хисеңне. Миңа карап назлап елмаясың, сөю белән бизәп кичләрне. Ярат мине димин белеп ярат, үзең теләп ярат син мине. Yarат minne